Әле гастрольләребез башландыгына һәм инде без Уфа халкына бик зур сюрприз әзерлибез. Бүген әйтергә ярыйдыр инде аны. Безнең Алла бирсә 20 февраль көнне Уфа аренада зур масштаблы концертыбыз көтелә. Шуңа күрә бүген инде без 2 көн генә монда куябыз концертларыбызны. Бу традиция буенча инде. Инде шын мәгънәсендә зур концертны без инде гөрләтеп Уфа аренада бирәчәкбез. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакыда. Анда рус һәм татар эстрадасының иң күренекле җырчылары булачак. Анда көтелмәгән кунаклар булачак. Анда шулай ук Тодос бию коллективы булачак Мәскәүдән беренче состав. Һәм инде без инде Кремльдә уздырган менә концертыбызны инде тагы да масштабрак итеп, шушы Уфа аренада һәм инде Татарстанда Татнефть аренада 13 февраль көнне бирергә телибез. Мин уйлыйм, тамашачылар бик шат булырлар андый концертны, шоу концертны күрергә. Молодец, слэш. Пол листа. Да. Мальчики. Девочки, ушли. Лучше скажи, пусть придут. Все отлично, давайте пройдем, ребята. Кызыгыз Эллари чыгыш ясаячакмы? Әлбәттә, Эллари чыгыш ясаячак. Ул инде безнең составта иң беренче чиратта тора. Аның Инстаграмда ярты миллион караулар җыюы нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Миңа калса, беренчедән талант, аңа булган менә тамашачының мәхәббәте туды. Беренче чыгышыннан бирле менә шушы Кремль концертында ул беренче тапкыр чыгыш ясаган иде. Шуннан соң инде аның тавышын бик яраттылар. Аның җырлары үзенчәлекле бит инде. Ул бит инде инглизчә җырлый күбрәк безнең. Һәм ул яшь әле, ул талантлы һәм тамашачының менә аны күрәсе киләдер дип уйлыйм. Киләчәктә аны сәхнә кешесе итеп, җырчы итеп күз алдына китерәсезме, әллә инде башка юлны сайлавын телисезме? Мин иң беренче чиратта зур кеше булуын телим. Һәм инде әлбәттә ул дәрәҗәле зур җырчы булып китсә, миннән дә бәхетле кеше булмаячак бу дөньяда. Шуңа күрә ул нинди юл сайлый, без инде аңа һәрвакыт ярдәм итәргә тырышырбыз аның эшендә.
Союза. Смотри. Здоровилочка. Это мои феечки. Их, наверное, уже все знают. Sizin kostümler mında bulaşık makinesi. Мы вас очень любим, и это вам. Рахмет балақай. Ике сутка яплаган балақайым, тырыштып, сөйлеп тұра битіру балақай. Ларри, сен біласың ма, қызым? Сколько тебе лет? 5 лет уже тебе? Ой, какой большой стала. Уфа, сәлем! Ана көрішті, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, құссан. Hayırlı geceler. Beğenmezsin. Мен де сіздің көзіңізден қорғаймын. Концерт программабызда Жуков яңа җырларыгызны башкарасыз. Кайсы җыр ул сезнең күңел халәтегезне чагылдыра? Кайсысын белән кайсын башкарганда сез чынлап торып йөрәгегездән, күңелегездән чыгып? Кайсы җыр дисеңме? Бу сезондамы? Ну, бу сезонда яңа җырларымнан алсам инде бигрәк тә улым минем дигән җырны башкарам мин. Инде аны башкарганда мен әйтәм, җырлап кына җибәрмәсәм ярар дип кенә башкарам мин аны, чөнки һәрвакыт ул җырны мин үземнең күңелем эченнән үткәрәм һәм миңа калганда менә уллы әти-әниләр өчен дә ул шул хәтле менә барып үзенең юлын таба шикелле, ул җыр чыннан да бигрәк матур. Һәрбер балаларыбызга, улларыбызга багышланган җыр, ул менә сезонда ул бик минем өчен кадерле җыр сезонда. Инде тагын җырларга килгәндә, нигә генә дигән җырны бик яраталар. Мин инде ул җырны шулай ук яратып башкарам. Нигә булай булды икән? Нигә генә сөюгеле сулды икән? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтне? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Аны бөтенсе дә яраталар. Күңел хәле, юк, күңел халәтемә ул минем күбрәк тамашачыга ничектер шул хәтлем яратып тыңлыйлар аны, шуңа күрә мин аны менә шулай ук ихлас башкарам. Ты должна рядом быть, ты должна все простить, выпроводить пустые мечты. Пусть и нечаянно стала отчаянной наша любовь в жизни, и все так просто. Не все так просто, просто понятно. Я твой продюсер, здравствуйте. На следующий год ваш сольный концерт, а мы здесь там будем сидеть. Тағам бір сөзсі керек бізге, короче. Сен сөйлейсің ма? Мен сөйлеймін. Екеуі білса нормально болады. И туғанды, и матуды,
Уже туған тілімізді өстіп рахмет достар. Но бүгінгі күндә яңа җырлар бик күп, аларны мин барсында үземнең күңелем аша, йөрәгем аша үткәреп җырлыйм, башкарам сезгә, шуңа күрә сезгә дә бик зур рәхмәт тамашачыларга. Шундук эләктереп алып, минем белән җырлап утырасыз, кушылып. Вообще нык. Шуңардан күңелдә рәхәт. Жаным, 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 Султан хәй султаным, Гомергә бергә булыйк дип Худайдан сораганым. Hürmetli Ufa, bardığınızda da 20 fevralda Kreml konsertine Ufa arenada kütüp kalabız. Kilesiz mi? Pagulay.